Баршалығыз, ойынның алып барушысы Руслан Харисов! Xayrli kеш, qadrli tomoshachi, xayrli kеш televizor qarovchilar. Nihoyat, yarim final. Bugun urra! Bu keshda 2 o'yin uzashaq. Har yarışda 5 komanda 2 beygi bo'lashaq. Yarim final bo'lsa da, bu o'yin har bir komanda uchun finalga teng. Haydagiz komandalar bilan tanishib o'tdik. Yarım finalın birinci oyunda qatnaşalar. Oqtanishdan Namakay komandası. Albatta komandası. Almat shahari. Zaydan, Zay abisi. Yorsholidan Chilny Broller komandası. Orsha pedagogik kulliyatidan Qishitqan komandası. Komandalar bilan tanishdik. Bizning o'yinni kim bayaliysin? Albatta bu javobli ishni biz hurmatli jyuriga topshiramiz. Kim bugun jyurida? Haydagiz tanishib o'tik. Parodist, yumorist, jirchi, olib borishi, avtor boshqaruvchi ham bu borasida bir kishi ishinde Totarsha Billy Milligan, Abri Xabriyev. Ilnaz minim yaratgan jırçılarının birisi. Әллә ни ümitlenme, ул isimlikte tağın 200'den artık kişi var. Hatta Buzov'u da var. Tatar estradasının en romantik jırçısı Ilnaz Safiulin. Ресейнің hem Татарстанның халық артисті, профессор Венера Ахатовна Ганиева. Jüride oturу təcrübəsi boyunca ul indi babay. Eyvah, sen indi babay. Babaylar olar gül nidendir qanağat tugül. Onun мұңсус maillarına siz ixtibar etməgiz. Tərtib radiosu baş prodüseri Ayvaz Sadırov. Landish debüt bilen sizni birinçiden. Tatarstanның от qazangan artisti. 4 bola enisi. Anlağınızca ulmunda просто yol itirge kildi. Landish Nigmatjanova. Siz hazırmı zal? Malatsi, aferin. Komandalarda hazır menimşe başlarga bola tik гадәттәгечә сүзләрне, тылсымлы сүзләрне әйтәм. Командалар, biz булдырабыз. Рәхмәт командаларга. Oyunni boşlап җибәрәләр. Birinchi булып сәхнәгә bu сезонның дебютантлары чыга. Oqtanishdan Namakay komandасы каршы алабыз. Минем янымда Oqtanishdan Namakay komандасы. Сәлам, егетләр, кызлар. Сәлам. Карагыз әле, сезнең Oqtanishda нинди үзенчәлекләр бар? Безнең Oqtanishыбызда иң өлкән кеше яши, аңа инде 122 яшь. Без белмибез, шулай нык тормышны яратамы Oqtanishнымы? Тормышны да, Oqtanishны да яратар дип уйлыйм. Ярый, рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Фатахов Энгел Навап улына, Салихов Ирек Фәрит улына. Һәм дә инде Нурлыев Алмаз Нурулла улына әйтәбез. Аларга да бездән зур рәхмәт. Әйдәгез, егетләр, кызлар, алга! Алга! Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Бакча эшләрен ташлап, яңа мәзәкләр туплап, килдек без әйтәк шаятка, үзебезне сынап карарга. Ярым финал килеп җитте, ярым финал. Бер адым атлыйсы калды сиңа финал. Ярым финал килеп җитте, ярым финал. Венера апа көтә мәгънәле җырлар. Oqtanish бәләкәй. Ой, Namakay, Qozon, сәлам! Сәлам дуслар. Ну, ничек тормыш, ничек хәлләр? Кая кашлар? Ярый инде шаяртам гына, ярым финал.
No, dostlar, birerіңізде яңалық бар ма? Денис, сенде yok mu? Мен қазір Денис түгіл, меңа Денис Ильнорович деймін дәшіргіз. Нәрсе, әтейіңі таптың мұны? Yok енді. Қиматлы қиягаздар алдым. О, ненде? 4 қатлы, әліф тұлқысы да yüzіп кете. Eyben. Неге сіз күлесіз? Оқтаныш гіл бір адымға алда бар ол. Міне Қозанда юллар, биналарыны түзілер күні әлі. Оқтаныш дейіндалар жиміріліп келелер. Siz нишлейсіз? Тамашашыларны біраз ғана болса да жәлләгіз инде. Шундай қызық болырға ярый мені. Жетмәсә қошсыз малайны да алғансыз өзігіз білен. Алло, скорый, сізнің ертық бүкселер отделениясы бар ма? Бушатығыз койкыларны. Тағын нәрсе бар? Ну, номер? Тағын номер. Сіз нәрсе жонсызлар мәлі. Барығыз әзірленігіз. Илмир бір жырың бар ма? Бар. Политический жыр бар. Жырла! Біздің президент. Yok, мұнда жырларға ярамай. Еппісілер тырнап кетерлер. Достар, қазір бәрәңгі отырты вақыты жетті. Һәм барығызның да көргені бардыр нүміне бір-бірсіне бірікіп өскен бәрәңгі. Қазір шуның тұрында мюзикл. Сәлем достым, сені көруге мен бек шат, қошылсақ та, екеу бір-бірі бізге, қазір бізді жерге отырталар, һәм шунда өсәшек біз, есіңде қалдыр, мен сені бір кімге бермәмін. Братан, сені бір қашан отыртқанлары бар ма ол? Yok bratan, seni. Yok, çünkü biz bir-berenggi. Фәйрузе, бұл бәрәңгіні нешік отырттырға? Білесің де отыртасың енді. Ақтез! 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 Кішілер, сіз неге алай етесіз? Біз бит бір-береңгі. Біздің қатта екімізге бір көз еді, ансы да аның білен кетті. Біз бит Шәріпжанның қошлары кебек болырбыз деген едік. Ол Шәріп, Әминжан. Әминімжанға гіл Шәріп керек. Біз Венера Ганиева һәм Мөнир Ахмаев кебек едік. Әйе, нашар мисал, ну мисал бит. Ақтез, мен сені барыбір іздеп табашақмын. Біз едік, бір-бірімізді ізлейдік, басқа түштік, давам етебіз. Охо, ненде зұрбас, көп мі мұнда бәрәңгі. Ірі бәрәңгілер, исенмісіз? Татарстанның халық бәрәңгісі, кереклі кешір яфрақлары да бар. Сәлем, красавчик, нешләп мұңсыланып тұрасың? Мен Мансур болам. Мен өзімнің достым Ақтәсін іздейм, сен аны көрмедің ме? Неге сен Ақтәс, кәгден мен бар? Мансурик. Фу, кетелі мұнан шемеха бәрәңгі. Хам. Тұқта енді. Менің достым қайдам екен? Білмейм, мұнда 3 жыл бойы ятқан шия варенесі бар, шуннан сұра. Bir kız varenye. 3 yıl boyu kabarttım. Meni bazga saldılar da. Şuna kure yatam şunda. Siz benim dostum Ақтәсіні көрмедіңіз ме? He? Dostum Ақтәсіні İndi көрмедіңіз ме? Ақтәс. Мен мында өзімнің күндігімді de көрмейм әлі. Тоқта, деме. Атарға мүмкін. Слушай, нәрсеге керексің, ha? Şu Ақтәс, Мақтәс. Қарамында şu хәтлер рахат. Тұқталы, сен әшігенсің түгілмісің? Нәрсе? Сен әшігенсің Bu түгілмісің? натуральное брожение. Ей, кетелі мұндан, сенен бары бір фойда да yok. Gidem indi. Ақтәс, қайдасың сен?
Fendes. Ixtes! Fendes. Ixtes! Fendes bir munda bit. Lekin sen koydaydın. Beren götürtkanda bir malay ret başından ırgıtaydı. Şükür galekmedi. Hem sen şundan kaçtın mı? Yok indi. Şul malayının ebisi Berengin aldı da kiri şul malay qargıtdı. Koşuna ne buldu? Ciddiyindi karalı. Bizni бүтән bir kimde ayırmaz, Ixtes. Lekin turmuş alarını barber ayırdı. Ixtesni oturttular, Efendes indi belişke gitti. Рахмат айтасы килә Винариска шия вареньесі ойнаған үшін. Һәм дә инде 3 литр шия вареньесі. 30 bin rolü bulsa şakırırsın hele, yarayım mı? Davay, hoş. Bu bizning yo'limiz, shoyardirmiz gülürbüz. Gel birge bulayım shoyardu yolunda. Shoyart bizning qonda, shoyart bizning jonda. Bu mezgilde bulgan için rahmet barığızga. Sizin karşınızda nəməkeylər idi. Rahmat. Nämäkәй Оқтаныш, алкышлыйбыз. Гадәттәгечә инде хәзер без жюри әгъзаларына күзләребезне, карашларыбызны юнәлтәбез. Төбибез булсын Айваз. Әйдә сиңа карыйм алайса, күтәр смайлигыңны. Башла син ул хит-парадны. Елмая Әбри, Елмая Илнас, Елмая Ландыш, Елмая Венера апа, Елмая Айваз. Күрмәгәнне күрсәтәсең уенның иң башыннан. Әйдә Айваз, сүзең бар бугай. Дөресен әйткәндә, бик кыю команда. Ни өчен дигәндә, әле берәүнең дә сәхнәгә чыгып, Винарисның әшигәнен кычкырып әйткәне юк иде. Шуңа күрә менә шушы батырлыгыгыз өчен ким дигәндә сезгә уңай билге. Гомумән менә башланганда бераз гына куркуга төшкән идем. Мин әйтәм, тагын миңа хәзер Алмазның каргышы һәм кулы төшер микән инде дип, чөнки бик якын утырган, миңа кычкырып утырды ул. Карап утырды. Шуңа күрә Аллага шөкер, сез мине шушы зур афәттән коткарып калдыгыз. Хәтта җыргыз да минем турда, әйме Шумани бабай дип, мине бабай дип игълан иттеләр бит. Шуңа күрә бабай бүген бункердан чыкты. Рәхмәт Нәмәкәй. Рәхмәт Айваз. Матур сүзләр, бик кирәкле сүзләр минемчә яңа команда өчен. Юк, все булды. Илнас. Бик яхшы уенның башы. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа, Илнас. Бик яхшы уенның башы. Рәхмәт Нәмәкәй, озатабыз сезне. Уеныбызны дәвам итәбез. Сәхнәдә нәкъ менә Арча педагогик көллиятеннән Кычыткан командасы. Каршы алыгыз. Минем каршымда Арчадан Кычыткан командасы. Сәлам. Сәлам. Карагыз әле, Арча педагогик көллиятеннән күп кенә йолдызлар чыккан. Сезнеңчә кайсы чыгарылыш иң шәп иде? Biz бит әле укып бетермәдек. Молодцы. Рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә район җитәкчелегенә һәм үзебез укыган көллияткә, һәм шулай ук инде Артур Сабировка һәм Фәннур Фатыховка. Бик зур рәхмәт аларга. Бездән дә рәхмәт. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Каршы алыгыз. Сәхнәдә Arşa командасы быйыл. Финалга чыксын әле. Айваз барда, Әбри барда. Чемпионы булсын әле. Чемпионы булсын әле. Ялла карар булдыра бик өзümдә.
Selam dostlar. Habide video ulubuzun tuyda boşqa çıkış jasavçı birinci rətdə oturmuş artistlər. Verapa bir davranışım var siz. Şohide olası şohide. Dostlar bir eğitirgene yola bildi. Bir 4. kursqa gidip күзгеләти бәсет жыллар гайрәтте бит. Васы ерләр бараза зашыт әйләгез кирегез. Bravo! Bravo Emir! Şul kadar! Naşar itip parodiya күрсәткән кеше юк әле. Нәрсә бу? Кем өйрәтте сине? Әбри? Сенсей. Әмир, бас әле. Хәерле кич Казан. Сезнең каршыгызда Арча педагогия көллиятеннән кычыткан командасы. Һәм безгә финалга узар өчен көчле итеп чыгыш ясарга кирәк. Бүтін күш ауылда бітті ішінде бәрәңгі отыртқанда. Әмир, тавышам мәле. Гә, кайсыгызда инде яңалыклар бар? Мин миниатюр язганыйм. Сөйлең әле, пожалуйста. Миләш, давай сиңа түгел, яма? Рәхмәт. Сәлам дуслар, һәм безнең аша бушка кергән туганнар, жюрилар, исәнмесез. Монда миниатюр язганыйм. Мине поддержайтегез, пожалуйста. Bir günü bir mujik ezrek kine kübrek soğup koytkan dağın, xotununa beylene başlagan. No, siz yigitler şunu deyişindi, beylene başlasız iştegiz. Xotuna eyteyindi, gitti, yok, eyde deyindi. Neticede bular birge yıklıyorlar. No, anladınız ya? İkinci günge, alarının bir eyde İkinci günge ol mujik özünün inde yıklamağını aşıqlana. İyi? Anladınız ya? Seyirindi, конечно, Tibreninin tanışkanların sahnede sizlerge. Ну ладно. Siledim. Ярар, Миләш, аңладык. Булай булмый, әйдәгез. Миниатюрларга күчәбез. Кычыткан командасы. Сулга! Барыгызның да кечкенә чагында кушылган электропастукка телен тидереп караганы бардыр. Юкмы? Яра, киләсе миниатюрга күчәбез. Күз алдыгызга китерегез. Шүрәле белән су анасы туачак балаларына исем сайлыйлар. Фәрит дип кушабыз. Фәрит. Инде Фәрит бүтін кішіде. Yok. Илфат. Илфат самогон куатырган була. Нәфқат дип кушабыз алайса, нәфқат. Нәфқат жылый тұрган. Бәлки, жырлый тұргандыр? Шул инде ул, жылап жырлый тұрган. Ойваз дип кушабыз. Ойваз. Исем минде ул. Олайса, Рүстәм дип кушык. Рүстәм? Рүстәмле бой җиргә бара. Кыз туса да Рүстәм дип кушабыз. Ну, аңладыгыз инде, Рүстәм. Ну, Нургалиевич. Аңладыгыз, Ладно. Точно? Күз алдыгызга китерегез, Курбан гаете алдыннан булган хәл. Күрше. Курбан чаларга bir сарык кирәк, сарык юкмы синдә? Бар, күрше. Бар. Аралы күрше. Сарык юк икән. Үгез бар. Үгез. Зурдагын. Тирisi de була. Пак. Так. Аралы күрше. Үгез юк икән. Тавык бар. Тавык. Шылпасы тәмлек. Yumurkaları da var. İsənmisiz? İsənmisiz? Bəyirəm bilən. Ezrep yürüdüm bitim aturam, seni
Құрметті достар, барыңызға белгілі болғанша біздің Орша педагогикалиетіне бик көп кенә танылған йылдыздар шыққан. Хәзер инде шушы сәхнәгә басып торучы йылдызларга тагын да яктырак яныр өчен финалга үтү кирәк. Орша шәһәреннән килдек без сезгә җиңәргә, бер атлык зәкләрне сезгә бүләк итәргә, без финалда әнигә шалтыраттырга. Аны бәхетле итәргә. Biz finalga үттек әни, biz finalga үттек әни, biz finalga үттек әни, biz finalga үттек әни, biz finalga үттек әни. Оршадан Кышыткан командасы. Шыдағаныңыз үшін рәхмет. Кышыткан, Орша, алкышлыйбыз. Молодцы, әфәрин. Шулай ук бу сезонның дебютантлары. Гадәттәгечә карыйм жюри әгъзаларына, алар оралаша башлады никтер. Смайлар күтәрергә кирәк. Әйдәгез смайларга күчәбез. Әбри елмая, Ландыш елмая. Винер апа, Илнас һәм Ойвас әлегә уйлыйлар. Хәтта оралашалар даже. Винер апа, елмая. Анда күренмәде просто артта Винер апа. Илнас елмая. Ну, Ойвас. Ойвас да елмая. Димәк, барлык жюри әгъзалары да елмая торган смайл куйдылар. Илнас. Дөресен әйтәм, менә шундый тулы, шундый кайбер менә номерларыгызда мәгънәле моментлар булганга күрә генә шәхсән үзем куйдым менә ахыргы моментта елмаю билгесен. Моңа үзегез нәтиҗә ясагыз, яме? Менә шу. Калган ниндидер моментларын миңа калса менә коллегалар әйтеп узар. Рәхмәт. Илназга карамагыз, ул юморны аңлый торган кеше түгел, мен менә концертларда йөргән бар. Мин Орша педагогикалиетенә башка билге куя алмыйм, чөнки үземнең 5 ел гомеремне шунда сарыф иттем дип әйтә алмыйм. Рәхмәт, молодцы, бишле. Әллә үпкәләттеләр инде, белмим. Юк, мин әбри коллега белән, әбри дус белән бик тә килешәм. Юморны аңламауга карамастан, алга, менә ничек ул әйтте, алга барыгыз, беркемне тыңламагыз, ләкин нәтиҗә ясагыз, яме? Рәхмәт. Шуны гына әйтә алам, кемнең кем икәнлеге барыбер импровизациядә күренәчәк. Менә монда инде сынатмагыз. Рәхмәт жюри әгъзаларына, рәхмәт Кышыткан командасына. Озатабыз сезне сәхнә артына. Һәм инде гадәттәгечә партнерларга рәхмәт укыйм. Түбәтәй компаниясы тиз туклану рестораннарының заманча фастфуд форматында беренче хәләл шелтәре. Һәр вакыт өйдәгечә җылы һәм тәмле ризык белән каршы алалар. Рәхмәт сезгә, Түбәтәй. Киләсе командам Яршаллыдан. Бу сүздән соң инде залда дип кычкырырга тиеш, чөнки аларның җанатарлары бик күп. Бик күп Шаллыдан килгәннәр, моннан түгел. Хотя алай уйласаң Казанда да Шаллылар бик күп. В общем, туктатам үзем спичны. Яршаллыдан Чылны бройлер командасы каршы алабыз. Минем каршымда Шаллыдан Чылны бройлер командасы. Сәлам. Сәлам. Карагыз әле, ярым финалга нинди максатлар белән килдегез? Безнең Чылны бройлер тавыклары аша белми. Шуңа күрә бу ярым финалда без чыгып очмаска дигән максат куйдык. Кызык мәзәкләрегез дә шундый кызык булыр дип өметләнәм. Рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Рәхмәтләребезне Шаллыдан килгән җанатарларыбызга, җитәкчеләребезгә һәм әлбәттә инде гаиләләребезгә җиткерәбез. Шәхсән миннән дә аларга зур рәхмәт. Әйдәгез, уңышлар сезгә. Алга! Тормышта уңышка ирешкән һәр кеше кебек, безнең Илмир да политикада үзенең карьерасын башларга уйлады. Хәерле кич, хөрмәтле казанлылар һәм казанчыхалар. Ну, или казанчыхалар. Гомумән мөһим түгел. Әгәр дә мин президент була калсам, ант итәм. Бүтән ашаннан бер кайчанда әйбер алмаска. Нәргиз нәрсә бу? Нәргиз! Сайрый сандык ашлары. Ант итәм, илдә бүтән интернет изоляциясе булмаячак. Чөнки мин буш точкаларда берни дә аңламыйм.
ант итәм, июнь айында бүтән жылы суны сүндермәскә. Без аны декабрьдә, яисә гыйнварда, февральдә, гомумән елның һәр айында сүндерербез. Бары тик июньдә генә түгел. Шәхсән үзем туучылар санын арттыру проблемасын шишәргә ант итәм. Без Нәргиз белән бу проблеманы шишәчәкбез. Илмир, тагын нәрсә сөйлисең инде сине? Кызлар, мин президент булырга ойладым. Президент? Нинди синең президент? Вообще-то мин инде үз эшемне дә алышып җибәрдем. Менә карагыз. Путинның Путинка булса, минеке Илмировка булачак. Илмир, жүләрмесең син? Айгөл, нигә алай дисең? Мин әле сине юллар министры итеп куймакчы идем. Нигә юллар? Әнә син нинди безнең юллар кебек сикәлде әле. Кызлар, минем сезгә яңалыгым бар. Мин район бюджетыннан КВНга акча таптым. Менә. Илмир, синен берәр жүнләй бер чыгамы ул? Нигә алай дисең? Әле арагыздан берегез президент хатыны да булырга мөмкин. Син нәрсә, безне шушыңа кызыгыр дип уйлыйсыңмы? Ой, Гүл, син чыннан да аның президент буласына ышанасыңмы? Люда, миңа инде 35 яшь. Һәм президент буламы ул, юкмы, миңа барыбер. Ну, алайса, таныш булыгыз. Чылный бройлердан президентлыкка беренче кандидат. Гарфуддинов Илмир, сезнең йомыркалар ышанычлы кулларда. Чылный бройлер, башлыйбыз. Инстаграм ябылганнан соң блогерлар уңайсыз хәлдә калды. Безнең президентыбызга да авыр туры килде. Күз алдына китерегез Рөстәм Нургалиевич кабинетында. Менә монысын кичә төшергән идем. Менә монысын бүген төшердем. Монысы ниндидер документ. Менә 3нче көн ничек матур чыкты. Искиткеч матур. Менә моңа репост ясарга кирәк. Алайса минем вакытым юк. Әнә нинди матур кояш батышы. Авыл кибетендә булган хәл. Исәмсез, миңа бер буханка ипи. Сездән 30 сум. Карта белән. Google Play эшләйме шулай ул? Шулай булып чыга инде. Миңа хәзер нәрсә эшләргә соң? Нәрсә соң бу? Әҗәт дәфтәре. Ого! Беренче тапкыр күрәм мин андай әйберне. Шулада һаман аның белән кулланалар. Күз алдына китерегез урамда булган хәл. Who's the next? Чыгарылыш кичәсендә булган хәл. Әти, бәлки өйгә кайтырбыз. Әнең биеп бетерсен инде. Көтмәгез мине, көтмәгез, кайта торыгыз.
Әйдә, қайтып кеттік. Көз алдына кетірігіз, ғойләдә болған хәл. Қойда жүр енді ол. Сағат бит енді 12 толып кетті. Хәзер қойта, ол бұршылма зихар, хәзер қойтып ішті. Так, сен сағатны көрдің мі? Ну көр әлі. 94-ші ел. Балтика полторашкасы. Нинди хисләр. Так, тағын бір тапқырмынды хәл қабатланса. Матырым, сенің иде точно бір кімді yok mu? 97-ші ел. Геленджик. Ах, Рави. Корпоративтан соң көп кенә кешеләр өстәлдә калган ризыкны үзе белән җыеп алып кайтып китә. Күз алдына китерегез, өстәлдә берни дә калмаган. И глянет мгла из всех болот и всех тесней, и засвистит веселый крот над бедой падаю. Ты запоешь свою тоску, летя в Hürmetli dostlar, шығышыбыз ақырында нәрсе айтасы келген еді. Әгер де мен президент бола қалсам, хакимиятны яңартыр едім. Мәселен, әбіріні мен энергетика министрі етірейім. Неге энергетика? Әне ол нинди энергичный. Ландышны, халық ара мөнәсәбәтләре министрлыгы иттереп куячакмын. 4 бала белән эш авыр булмас микән аңа? Курыкма, хәзер анда вообще эш юк. Әміне Венера Ахатовнаға Татарстанның халық артисты исеме бирәчәкмен. Соң ул булай да бит Татарстанның халық артисты. Менә күрдеңме? Минем әйтүем генә булды. Гарфудинов Эльмир, үз сүзен тота торган кандидат. Сезнең белән чылный бролер, рәхмәт дуслар. Яршаллы. Әйдәгез әле жонатарларга карагыз, флаглар белән, плакатлар белән килек. Чылный бролер, мондамы сез? Әнә бит, карагыз. Эштән качтылар, шатланалар. Жюри әгъзаларына карыйбыз, смайларга карап, әбри елмая. Бүген вообще көне буе елмаярга. Әзер Ландыш елмая, Венера апа елмая, барысы да елмая. Исемнәрен дә әйтмәсәм күренеп тора, барысы да елмая. Котлыйм сезне, берничә сүз әйтсәгез, әйтәсезме, юкмы? Шауларга әйтегез инде. Ярактан килделәр бит. Ландыш Нигматҗанова. Шауларга әйтәм, чөнки мин үземдә шаулынака бит. Сез супер, миңа бик ошады. Бер бәйләндерә бер дә юк. Шаулар күп сүз сөйләми ул. Шулай. Илназ. Ландыш белән Риза уенның уртасы шәп. Молодцы. Рәхмәт Илназ, рәхмәт Ландыш. Булды бугай. Рәхмәт чылный бролер. Котлыйм сезне. Әйдәгез сәхнә артына. Дәвам итәбез. Әлбәттә, Әлмәттән. Әлмәт шәһәре. Хәзер минем янымда әлбәттә Әлмәттән командасы. Сәлам кызлар, егетләр. Сәлам! Нә сәхнә чыгыр алдыннан минем сезгә бер генә соравым бар. Башы белән нәрсә булды? Ул сүзләрен еш оныта. Шаяртам инде. Молодцы, ярый. Рәхмәтләрегезне кемгә әйтәсез? Рәхмәтләребезне әлбәттә әйтәсе килә мәдәният идарәсенә, яшьләр белән эшләү идарәсенә, Рамазанга һәм Video Production Coguard Pro'га. Камила! Ферда, директор, 26 яшь. Нәрсә булды? Рөстәм сулады. Камила, официант, 18 яшь. Рөстәм, бармен, 29 яшь. Илмир кайда? Илмир, әшекше, җидегә утырды. Бар, Оляны шакыр.
Алия, хисапшы, яшет, белгісіз. Көбейме? Директор шақыра, яңалық бар. Жиынығы, ойын күтті. Selam Kozan, biz kelip jetdik. Elmir, hayda qizdir. Сен һәм бергә сәхнәдә, юлларны ярабыз финалга, килдек кешене көлдерергә. Утыралар жюридә, Венера, Әбридә, Айваз һәм дә Ландыш, Илназ Сафиуллин. Нигә бастың син пропискага, шу югары ысланга, син бит кирәк әлмәткә. Bu jırını biz jırladık çünkü bizning restoranның tarixi var. Илназ Сафиуллин өзінің ижады yolun bizning restoranda başladı. Hatta onun birinci oyun kuralı bizde saklanıp kaldı. Bizning restoranның ismi Уфтанма. Һәм мин ТНВда bizga reklama zakaz etdim. Restoran Уфтанма. Акча түләсәгез, бушка ашатабыз. О, зарплата. Күрделәр инде. Нинди зарплата? Рекламага акча җыябыз. Ә мин жырласам, акча бирәсеңме? Юк. Алайса мин жырлыйм. Күпме дөньяда айдарлар. Күпме дөньяда Рөстәмнәр. Беркем дә белми, беркемгә кирәкми. Иван исемле хәзрәтләр. Молодец. Хәзер үзебезнең уңышлар турында сөйләп китәбез. Күптән түгел генә 60 кешегә ифтар уздырдык. Эй, үтеп баручыларга финики ату ифтар дигән сүз түгел ул. Ресторан Уфтанма. Сездән калганны эт ашамый, ә повар ашый. Ярар, тагын нинди яңалыклар бар? О, миндә яңалык бар. Өр яңа визуаль меню әзерләдек. Камилла, күрсәт. Куриный отбивной. Говяжий отбивной. Гуляш. Ә монысы нәрсә? Ә монысы музыкаль пауза. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне, у нас НТВ? Кстати, миңа яна коктейль өчен шәрәп кирәк иде. Дөресен әйткәндә, шәрәп миңа да кирәк, соуска. Егетләр, монда соңгы шиша калды. Эй, полусладкилар! Барыгыз эшләгез әле! Ресторан Уфтанма. Бездә авторский меню гына. Кешенекен кулланмыйбыз. Илназ Сафиуллин, сез шундый шибәрле. Камила, син нигә Илназга подкатывать итәсең?
Юк, бу шеф-повардан комплимент. Туйдырды инде ул полусладкий. Ярар, калган жюри әгъзаларына нәрсә бар? Менә. Сез нәрсә? Бу бит мөхтәрәм жюри. Мен хәзер жюриларга өчен сок ясыйм. О, әзер. Хөрмәтле жюри әгъзалары, киләсе этапка без кирәк. Чөнки әйдә шаярт финалында без банкет уздыралабыз. Biz 2 ел уйныйбыз. Һәм финалга үтәргә бик нык телибез. Барлык командаларны без хөрмәтлибез. Ләкин кирәк бит җиңәргә, кирәк безгә! Әлбәттән, Уфтанма рестораны. Әйдәгез, сіз күтәрдің, миңа күтәріңмесің, или әлмәтләргә күтәрдің? Әлмәтләргә, Йылмая, Әбри, Йылмая, Ландыш, барысы да Йылмая. Барысы да Йылмая. Мындыны күргән юк иде әле. Шуны әйткәндә, интрига үсә бара. Сүзләр бармы? Илназ, син Әлмәттә туып, күп еллар яшәгән кеше иде. Сүзем минем Әлмәттә туганга күрә түгел. Бик яратам туган якны, якташларга сәлам. Бик үзенчәлекле, своеобразный юмор. Менә мондый юморны мин аңлыйм кебек. Әбри. Аршаларны да аңлыйм, мондыйны күбрәк аңлыйм кебек. Әйе, тәнәфес вакытында. Рәхмәт. Шынлап торып, үзенчәлекле матур юмор. Кызык булды. Рәхмәт, Илназ. Булдымы? Булды, сөйләшеп туктадыкмы? Алкышлар, әлмәтләр. Зур рәхмәт. Сәхнә артына озатабыз. Дәвам итәбез. Сәламләү бәйгесен тәмамлыйлар Зәйдән, Зәй әбисе командасы. Каршы алыгыз. Минем янымда Зәйдән, Зәй әбисе командасы. Исәнмесез? Исәнмесез. Карагыз әле, 3-нче сезон уйныйсыз, бер дә картаймыйсыз. Картайырга вакыт та юк, җай да юк, Руслан. Чөнки без яшьләр белән яшьләр арасында яшәреп кенә яшибез, шаярып яшибез. Инде 100дән елмаю китмәгән кешенең аның картайырга вакыты юк. Аллага шөкер. Бәләкәй генә лекция булды бу яшьләр өчен һәм әбиләр өчен. Рәхмәтне кемгә әйтәсез? Әлбәттә инде зур рәхмәтләребезне үзебезнең район җитәкчелегенә, тамашачыларыбызга, җанатарларыбызга һәм инде үзебезнең яраткан гаиләбезгә әйтәбез. Җир шарының барлык кешеләренә рәхмәт әбиләрдән. Ярый, уңышлар сезгә, тик алга гына. Алга! Рәхмәт. Сәлам, Казан! Чоты аңлап бетермим әле мин, кызлар. Нишләп шул хәтле кәефегез шәпсезнең? Нишләп шәп булмаска? Безнең илдән чит ил брендлары китәләр. Әкренләп СССРга кайтабыз. Яшьләр дә безнеңчә киенә башлады. Хәтта ЛГБТ-да санкциялар керттек, гей-парадларны тыйдылар. Карагыз әле безнекеләр дә китеп бетәрләр микәнни бөтенесе? Китәләр, бензин бәяләре төшә башлады. Хәзер пенсия арттыручылар да калмаячак. Безнең почтальон Хариста китәр микән? Ул причем? Соң ул бит пенсия керткәндә, этне кытыртып үрдерә керә. 6 стакан чәйне эчә, чыгып киткәндә ишек төбендәге өр-яңа галушны киеп чыгып китә. Соң бу кем буласың инде? Да, син хаклы. Ярар, кайгырмагыз, китсәләр китсеннәр, абзаларны җырлап узатып калырбыз. Европада безне аңларлар микән? Аңлаешлы итеп җырларбыз.
Ağidelinin biçinde. İki görül miksata, miltna töktüm, gittim, touchdown deyip yadı. Kızlar gittik. Tegeler de gittiler. Başlayız. Avulda mınday hallerde bula. Babay balnista yatıp Şampiyonlar Ligasının finalın koruy almadı. Tek ebiге обязательно qararga qo'shdi. Qaradыңmı? Qaradım. Mine bilsen eğer ime stadion ime. Onda quyosh boy ime. Stadionның bir pişmağındağına ezrek yoqtığılık көрінеп, balған жері қап қарайын дейме. Mine Carlo Ancelotti ime anda. Her vaqıttağışa ortada pişmaqta ime Casemiro. Onda ime Toni Kroos ime. Luka Modric ime. Короче ime. Klub indi mine ime. Şoy basqan ime, qarrıyında stadion ime. Tegi yaqqa barmağız. Bu yaqtan bırılığız. Nek bizning kütüşe qaynulayındı mine көрсең eğer ime. 60 milyonluk stadion. Liverpool tigi tupni tutmaganda jırlap jibereyndi mine ime tigi. Falaklarım mine bulay tutkanlar ime tigi ime. Yine belakila, deyip jırlap jibereler. Bütün tenlerime, balaşınları qoplayındı mine көрсең. Qarale, Sergio Ramos oynadı mı? Git indi mından, Sergio Ramos көптен пассажирға көшті бит indi қазір запаста отыра. Короче, дальше тыңна. Хоп, мында білген штрафной еме қазір. Нешлерге? Куртуа ете. 5 кішіні стенкаға бастырғыз дей. Тегілер шығып бастылар еме. Біреу осқа жатты еме. Остан өтмесін үшін. Ну, білесің бит indi, короче, еме. Қазір нешлерге еме. Мана ете. Мен берем дей. Какой мында? Александр Арнольд Трент шығып басты еме қазір еме тігінде еме. Қазір міне. Трент та ойнады міне. Трент indi, Трент, короче, еме. Қазір міне тігі күртетеді берем қазір еме де берем деймді. Тоқталы, нешаншы минутта болды бұл? Сың 70 біле 80 арасы болғайын деймін. Жоқ енді түгәлірек әй, нешаншы минуты е. Сың жаным қоян білмейді, қатырлемеймін сан. Ей, титибаш, міне шушыңа құшын деймін, құмыр ішінде бір тапқыр футбол қараға құштым. Шының да есінде қалдыра маған сан. Avulның bir күні әби білән ұнық. Ulan, şuşa qasты işledi seni? Mine ana. Ulan, qoysa tişini tişledi, barmağını tişledi mi ulan? Mine ana. Ulan, ısıttı mı? Usta itti mi ne ulan? Mine ana. Fikret, şolu bataylı bu qozna. Qotırak soqtın boğay. Şit el brendlari bilan birga Gollywood kinolari da ketdi. Yori eli tirik kinolari qoldi. Yol birigіз Sultan Süleyman Fikretleri. Ханым Султаным, зинхар үшін сарайдағыларға әйтелі, миңа Хюрем деп дәшсінлер. Олар сіңа кім деп дәшелер? Хирня дейлер. Олар әлі сені де жылы құл Фикрет деп ертелер үздің болмағанда. Тоқтала, миңа неге олай деп дәшелер? Сен Минзәләдің ассиминаторлар курсын бітірдің бит. Ханым Султаным, мен сізге шындай матыр күлмек тіктім. Ешіл ширем түсінен. Бек әйбәт болған? Тағын тігейм ме? Тек. Ханым Султаным, мен сізге қызылдан шол бар тіктім. Бек әйбәт болған? Тағын тігейм ме? Тек. Ханым Султаным, мен сізге шындай матыр шол бар тіктім. Тағын тігейм ме? Тіктің бейтінде! Орып кеттім әлі мен біраз. Ял етіп алырға керек. Қоя, Афифа хатум. Тарканны шақырыңыз. Sultanım, biz onu oğula bitirdik bitinde. Нешек? Sen üzügüz Tarkan'ı oğulağız deydiniz bit. Ақмақ, Тараканны дейдім, мен Тарканны деймәдім. Ғафу ет Sultan, yolғышлық кеткен. Дағы кім барсың индан да, шақырыңыз инді бірәрсін көңіл ашырға керек. Бар,
Benim hatunlar bek көп inде ул конечно, но seni tanımam bit әле мен. Кимсең әле син? Кая сал инде ул маскаларыңны хәзер коронавирус бетте. Кара әле. Синең йөзеңә нәрсә булды? Әллә палас кактылармы чыраеңда? Дия төкергән ашаган чыраең. Сен минем башымны катырма, Султан! Үш алырга килдем синнән. Сен минем сөйгәнне урлап китеп, үзеңнең гаремга. Урамда салкынмы әллә? Юк, ник сорыйсың? Булай гына сорыйм. Эй, баш катырма әйтәм бит. Синең соңгы минутларың. Үтерәм! Үтерәләр! Урамда салкынмы әллә? Юк, нигә сорыйсың? Юк, булай гына. Мин туеп киттем бу кешедән. Сакчылар, моны зинданга ябыгыз. Ханым Султаным, тимәңә. Ул бит минем улым. Икенче сериясын сез финалда күрерсез. Алла берса. Хөрмәтле дуслар, сезнең белән Зәявисе командасы. Зәй әбисе һәм ике бабасы уже безнең монда состав тулая бара. Әбри елмая, Ландыш елмая, Венера апа елмая, Илнас елмая, Айвас елмая, барысы да елмая. Рәхмәт, бәлки берничә сүз әйтеп китерсез. Великолепный векның теге беренче сезонын гына караган идем, дөрес әйткәндә. Дәвамын белми идем. Менә хәзер күрәм инде. Киләсе сериясын күрәсе килә, дөрес әйткәндә. Рафис катнашуы белән күрәсе килә. Алла бирсә, шул рәхмәт бик зур, күңелле булды. Сүзләр бетте, чыгыш тәмам. Рәхмәт Зәявисе командасына, сәхнә артына озатабыз. Алкышлап әлбәттә. Моның белән беренче уеныбызның беренче бәйгесе тәмам. Һәм инде икенче бәйгегә күчер алдыннан барлык командаларны сәхнәгә чакырам. Әйдәгез, алкышлар белән каршы алабыз. Импровизациядә безнең жюри әгъзалары катнаша, бер-бер артлы алар сәхнәгә чыгып, ниндидер ситуация күрсәтәләр, инде командалар шул ситуациягә кереп, кызыклы комментарий, кызыклы җавап кайтарырга тиеш. Менә шулайрак. Аңлаттым, белмим, әйдәгез сәхнәдә карарбыз, ничегрәк үтәр. Сәхнәгә чакырабыз Айвас Садыров. Әйдә, мен сәхнәгә Айвас. Димәк, Айвас, синең ситуацияң шундый. Син свиданиягә барасың. Килдең свиданиягә, уже килдең, басып торасың, син көтеп. Шундый чәчәкләр алгансың. Искә төшердең. Ерак 2005 елымны. Урамда суык иде. Синең сүзләрең шундый, Айвас. Мин сине инде 3 сәгать көтәм. Һәм инде һәрбер команда шул сүздән соң ниндидер кызыклы җавап кайтарырга тиеш. Или комментарий. Шаяртма, зинһар өчен командалардан мәзәкләрне урлама. Ярар. Чылны бройлер, әйдә, Айвас. Мин сине инде 3 сәгать көтәм. 3 сәгать? Мин сине инде гомер буе көттем. Ярали хатының килмәде. Мин хәзер шундан гына куркам. Арттан Рафис килеп басмаса ярар. Чыкты ул. Артыңда тора, кара. Пурыкты. Күзеннән күрдем, пурыкты. Мин инде сине 3 сәгать көтәм. Айвас, син шуңа шундый монсың менә. Кит мондан шәмә хәбәрәңгә. Мансурчик килде синең яныңа. Ул просто синең шәшәкләреңне күрде, үзенә дип уйлады. Тагын җаваплар. Чылны бройлер, әйдәгез. Мин инде сине 3 сәгать көтәм, иптәш. Карагыз әле, нинди принципиальный таксист, мен үзеңнең соңыңда. Рәхмәт. Сдача, Айвас. Анысы шәйлеккә. Ярар. Так, Арша кычыткан командасы, Айвас. Мин инде сине 3 сәгать көтәм. Татар радиосы сине әле дә көтә әле. Но, аңладыгыз ишенде. 3 сәгать көтәм. Көттең, килдем.
Китті қалай сайды? Молодец, инициатива. Сенде Оқтаныш. Мен енді 3 сағат күтем сені. Eyde şoyartın bir koşanda vaxtında başlanğanı yok indi. Әйбәт. Чылны бролер. Мен сізні 3 сағат күтем. Тағын 3 сағат күтерсің. Мұншыға түрісі бір колмағансың бит сен. Рәхмәт Ойбас Садыров, бик қызықлы ситуация болды. Біз дәвам етеміз сәхнәгә Илназ Сафиуллинны шақырабыз. Сенің фразың шундый: "Мында матур күбәләк ұшып йөри иде." Күрмәдегезме? Күрмәдегезме? Бар. Әйдә. Мұнда бик матур күбәләк ұшып йөри иде. Күрмәдегезме? Күрдік, 3 сағат сөйдік күтіп отырды. Шешек қайда? Венера Хатуна мені алыштыра алмасыз мекен? Мұнда бик та матур күбәләк ұшып йөри иде. Күрмәдегезме алай бұлай? Соң күбәләк үзем бит инде. Так. Мұнда бик матур күбәләк ұшып йөри иде. Күрмәдегезме алай бұлай? Мында бик матур. Юк, кушымтаны тагын уйларга керек. Жыр язғанда шундай образға кіргәлейсің. Мұнда бик матур күбәләк ұшып йөри иде. Күрмәдегезме? Біздің шия вареньесына құнды ол. Булды бұғай, булды. Рәхмәт Илназ. Рәхмәт, жибәрегіз мен. Дәвам итәбез. Киләсе жюри ағзасы Венера Ахатовна Ганиева. Венера апа, сезне сәхнәгә шақырабыз. Венера апа, сіз боксер. Боксер хатын қыз. Һәм сезнең шундый сүзегез. Кем анда ширатты? Мин әйтмәдем бит әле. Әйтегез хәзер. Кем анда ширатты? Ну, күту шираты sizde. Бу арша булды. Чылны бролер. Кем анда ширатты? Хәзер походу күбәләк күрәм. Чылны бролер. Октаныш, әйдә. Кем анда ширатты? Ну, Мөнир Рахмаев. Предатель. Кем анда ширатты? Бүтән тимәгез инде аны, ул бит бәләкәй. Рәхмәт Әлмәт. Кем анда ширатты? Ladies and gentlemen, Кызыл пышмакта Венера мощный жируй. Кем анда ширатты? Мои любимчики. Хюрем. Сен кім әлі? Валиді, сен кім? Хафифа? Ширата мен Фируза. Кім анда ширатта? Менен соң
Bizning kebeklerge şiratsız. Точно. Тоқтаныш. Сен дағы шықтың да? Шықтым, ашыламасағыз. Ну, команда ширатта. Біздің командадағы груша кетмеді әлі, шақырайын ма? Болды. Тамам бұғай. Рахмет, Венера апа. Шәп болды. Ландыш Нигмаджанова. Микрофонны да алсағыз, Ландыш, фразығыз мына шундай. Мин мерч шығара башладым. Мерч. Барыбызда білеміз нәрсе ол, Бу футболкаға нәрсе язырға. Мин мерч шығара башладым. Бу футболкаға нәрсе язырға. Мен мерч шығара башладым. Бу футболкаға нәрсе язырға. Жауапларына күтәбіз қазір. Орша. Мен мерч шығара башладым. Бу футболкаға нәрсе язырға? Ярышбать. Ага, чылны бролер. Мен мерч шығара башладым. Бу футболкаға нәрсе язып қойырға? Гарфуддинов Илмир, халық кандидаты. Ага, Оқтаныш. Мен мерч шығара башладым. Бу футболкаға нәрсе язырға? Әқтәс білен фәндәс мәңгілік бірге. Мен мерч шығара башладым. Бу футболкаға нәрсе язырға? Everybody come on baby, black star crazy заяби. Өзі ойлап шығарған. Оқтаныш. Мен мерч шығара башладым. Бу футболкаға нәрсе язырға? Сіз лучше жырлар шығара башлағыз. Болды бұғай, болды, рәхмәт. Рәхмәт, Ландыш. Алқышлар, үзі рәхмәт. Әбри, Хабриев. Сөздерің, сен Әбри Хабриев. Сөздерің шундай, нәрсе, салаватны миннен яқшырақ көрсәте оласың мы? Меңа атрибут yok mu ne? Неге? Атрибут сенің ішіңме бейді. Сен парадист, ненде атрибут болсын анда? Ишігәл тағын бір тапқыр? Нәрсе, салаватны миннен яқшырақ көрсәте оласың мы? Нәрсе, салаватны миннен яқшырақ көрсәте оласың мы? Жоқ. Yollarıma karşı çıkma. Орша, молодец, вообще, мұнда Оқтаныш тұрайды, олдына келіп басы. Әлі бір қашанда Оқтанышлары бұлай өткені yok. Орша просто Қазанға яқынырақ шоңа жіберді. Бұлат. Поддержка бар бейді мұнда тегі Оршада. Нәрсе, салаватны миннен де яқшырақ көрсет аласың ма? Оқыремаса, Мазеда. Крипта дейдің ме сен? Японша сөйлештік біз амына. Нәрсе, салаватны миннен де яқшырақ көрсет аласың ма? Шушында болды ма пародия? Сіз біздің кебек әрбір ойынға главадан Шаймиев тоғышы білен ақша сұрап қараң. Чылны бролер. Нәрсе, салаватны миннен де яқшырақ көрсет аласыз ма? 11-ден соң бара сатмайым. Evet. Барыбызда көз алдына кетірдік, кешіні, ауылын, әйді. Нәрсе, салаватны миннен де яқшырақ көрсет аласың ма? Білмем шол. Можно попробовать? Давай! Давайте, бабушки. Нәрсе, салаватны миннен де яқшырақ көрсет аласыз ма? Оптым көрсетейік ме, бірем ме? Evet. Оқтаныш. Нәрсе, салаватны миннен де яқшырақ көрсет аласың ма? Сен менің кебек туры қарай аласың ма? Хайуан. Башта Ландышқа әйтті, име? Я тебе больше скажу. Балкартрада. Иди сюда. Иди сюда. Между прочим, Венера апа, печатный на меня смотри.
Между прочим, я... Сіз қоясың? Уникальный человек. Yo, bu kaçtı bu gayarı. Keel. Big matırımızı var. Yüreğinden übereceğim. Көрінмеш uyurak деген. Men уникальный человек. Benim bir kız kazanға, ikincisi ufağa қарап тұра. Одновременно. Yo, öpmәгіз, мен Денис түгіл бейт, әне ол. Пошел ты, понял? Болды? Қайтам? Менімше болды, қойт. Рахмет сен, Әбри. Жоқта, бар қайт. Әйді. В общем, аңладым. Абой арғансыңдыр, бар қойт әйе. Все болды. Мұның білен екінші бәйгі тәмам, тағын бір топқыр жюри ағзаларына біріншен олқышлар, име? Ситуациялар үшін рахмет. Екіншіден командаларға олқышлар. Қазір енді ең ауыры нәтиже ясарға керек. Чүнки біздің бірінші бәйгіден соң барлық командаларда ұртақ балары 5 смайл болды, 5 йылмай атырған смайл. Әрбір командада да. Әміне импровизация бәйгісі кімдір жюри ағзалары арасында әйткен еді, ол сөзіні импровизацияда көрербіз деп әйті. Айбас айтты бұғай меніңше. Міне импровизация тәмам, қазір енді әйдәгіз нәтиже ясыбыз. Мен командаларыны атайым, сіз смайлар көтересіз. Шулай етік ме? Әйдәгіз шулай етік. Шулай ашығырақ бұла. Итак, командалар, әйдәгіз сол яқтан оң яққа башлайбыз. Смайлар Оқтаныштан Нәмәкей командасы. Барысы да йылмая. Демек, бұл сір түгел, алар финалда, чүнки аларның 10 йылмая тұрған смайл. Екінші команда әлбәттен. Әйдәгіз. Bir мыңсу смайл ойваздан 4 йылмая тұрған смайл. Хәм 1 мыңсу. Демек, 9 йылмая тұрған смайл. Яра? Сен бары бір бүкірінде ешіп мәді. Әйдәгіз. Зәй әбісі зәй. Биш йылмая тұрған смайл. Так. Аңлашылды. Дәуам етәбіз, әйдәгіз мен мұнда көшейм. Чылны бройлер, шаллы, яр шаллы. Бір мыңсу смайл ойваздан, демек 9 йылмая тұрған смайл. Хаминді Орша, Қышытқан командасы. Шулай ақ 1 йылмая тұрған смайл тек қазір анып қойды көрсәтті Илнас. Так, әйдәгіз нәтижелер ясап қарық. Бір қойда менің протокол yok, тек біз барыбызда оңлайбыз. Максимал 10 йылмая тұрған смайл олған 2 команда біздің бар. Оқтаныштан бірсі Нәмәкей. Құтлыбыз аларыны финалға шығу білен. Хәм шулай ақ 10 йылмая тұрған смайл. Зәй әбісі, зәй. Мұның білен бірінші ярым финал тәмам. Келгенігіз, қарағанығыз үшін зур рәхмет. Келесі ұшырашуларға қадар 2-ші ярым финалда көрішірбіз. Сау болыңыз!